Сәлем, дуслар. Кәйфләрегез ничек? Барыгызны да әкият тыңларга чакырам. Бүген мин сезгә бер бака турында әкият сөйлим. Ил кизергә ярата ул. Әкиятне башлыйбыз. Яшәгән дөньяда бер бака бакылдык. Ул сазлыкта шебен-шеркиләр аулаган, үзенең дуслары белән бакылдаган. Бер вакыт шулай кәкре агач ботагына ябышкан да, җылы вак яңгыр астында кыена икән. Бүген нинди яхшы юеш һава. Дөньяда яшәү нинди рәхәт. Тамчылар аның түшеннән, тәпиләреннән тәгәрәп төшә икән. Кинәт һавада фью-фью-фью-фью дигән канат тавышлары ишетелә. Бу шулай итеп үрдәкләр оша икән. Үрдәкләр бака яши торган сазлыкка килеп төшәләр. Бак, әле ышасы бик ерак. Тамак ялгап алырга кирәк, дигән шул вакыт бер үрдәк. Аларны күргәч, бака куркып яшеренә. Бераз уйлап тора да бу, шардай күзле башын судан чыгара. Үрдәкләрнең кая очканын беләсе килә аның. Бак, салкыная башлады бу як. Тизрәк көньякка очырга кирәк, дигән икенче үрдәк. Башкалар да аның сүзенә кушылалар. Бак, көньяк диләр. Карагыз әле, сез бара торган көньяк нәрсәсен ул дип сорый бака. Үрдәкләр баганы әйләндереп алалар. Бак, көньякта бик яхшы. Хәзер анда җылы. Анда зур сазлыклар бар. Сазлыкларда тәмле кортлар күп. Анда шебен-шеркиләр күпмесен дип сорый бака. Алар анда бик күп. Болытта йөриләр диләр үрдәкләр. Дип куйды бака. Һәм шунда бакалар ишетә күрмәсен дип, тирә-якка әйләнеп карады. Әгәр ишетеп калсалар, көз көне бакылдаган өчен аның кирәген бирәчәкләр. Чөнки бакалар яз көне генә бакылдарга тиеш икән. Шуннан бака үрдәкләргә: мине дә үзегез белән алыгыз әле дип сорады. Без сине ничек алыйк? Синең канатларың югыш, диде беренче үрдәк. Бака аптырап калды. Сез миңа бичкенә минут уйларга рөхсәт итегез әле, диде дә бака суга сикереп төште. Һәм башкалар борчылмасын өчен мүк астына кереп уйлый башлады. Мин таптым, дип кычкыра бака. Сездән икегез бер чыбык алып, авызларына капсын. Мин ул чыбыкның уртасына ябышырмын. Сез очарсыз, мин чыбыкка тотынып барырмын. Баканың фикере үрдәкләргә бик ошый. Һәм алар аны күтәреп барырга риза булалар. Бик яхшы бер чыбык табып, үрдәкләр аны тамшыклары белән эләктереп алалар. Бака чыбыкның уртасыннан каба. Үрдәкләр көтүе һавага күтәрелә. Баканы бик югары күтәрәләр. Аның куркуыннан кыты оша. Ләкин бераздан бакага ошу бик ошый башлый. Түбәндә кырлар, болыннар, елгалар. Бака рәхәтләнеп оша. Бер авыл өстеннән узганда, баканы балалар күреп ала. Карагыз әле, карагыз, менә әкәмәт. Моны ишетеп, баканың йөрәге тизрәк тибә башлый.
икенче бер авыл өстеннән узганда, баканы зурлар күреп ала. Хей, карагыз әле, менә әкәмәт. Моны кем уйлап тапты икән? Эх, моны үрдәкләр түгел. Мин уйлап тапканны беләләрме икән? Дип бака бик кайрырган. Үрдәкләр өченче авылга җиткәннәр. Карагыз әле, карагыз, нинди әкәмәт бу? Бу хикмәтне кем уйлап чыгарды икән? Авыл кешеләре бик аптыраганнар. Менә шунда инде бака түзеп тора алмаган. Бөтен кешеләр кычкырып җибәргән. Мин уйлап таптым моны. Мин уйлап таптым. Һәм шулай кычкыра җиргә төшеп киткән. Яры әле каты юлга түгел. Авыл янындагы пычрак суга төшеп чыма. Ул тиз генә башын судан чыгара да, моны мин уйлап таптым дип кычкыра бака. Ләкин аны берсе дә ишетми. Менә шулай, дусларым. Мактану яхшыга илтми. Шуны онытмагыз, бүгенгә сау булыгыз.